Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина. Бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Барысы да жиңу үшін. Кипкен ипине безнең СВО малайларга җибәргән. 28-31 микрорайоннарда яшәүчеләр хәрби операциядагы егетләргә ярдәм итәләр. Түләүләрдән алып, көндәлек сорауларга кадәр Ватанны саклаучылар фондының күп кырлы эшчәнлеге. Фатир эше көлгә әверелгән, янгыннан зыян күргән Түбәнкама гаиләсенә ярдәм кирәк. Үз мәшгульләр өчен больничныйлар Татарстан эксперимент башлап җибәрә. Район башлыгының исемле стипендиясе ел студенты конкурсына йомгак ясадылар. Барысы да фронт үшін, барысы да жиңу үшін диләр 28-31 микрорайоннарда яшәүчеләр. Бүген йорт буенча җаваплылар 32-нче гимназия укучылары белән берлектә махсус хәрби операциядагы егетләр өчен киптерелгән ипи әзерли башладылар. Эш барышын безнең иҗат төркеме карап кайтты. 32-нче гимназиядә яңа остахана ачылды. Укучылар ил сакчылары өчен киптерелгән ипи әзерлиләр. Эш этаплап башкарыла. Башта икмәкне шакмаклап турыйлар, аннары шуңа тәмләткечләр кушалар һәм электр мичкә җибәрәләр. Кызлар өчен бу беренче тәҗрибә. Шуңа күрә аларга олылар ярдәм итә. Без бүген җыелдык. Безнең старший подомлылар белән мәктәпнең укучылар кызлар белән әзерләргә ипи, кипкен ипине безнең СВО малайларга җибәргә. Без тырышабыз, тәмле булсын, булышсын безнең җыелган әйберләр, файдасы булсын аның. Хәрби бурыч үтәүче егетләр үзләре белән күп ризык ала алмый. Менә шундый очракларда аларны кетердәп торган сухари коткара ди волонтерлар. Бүген укучылар окоп шәмнәре дә ясарга өйрәнделәр. Осталык дәресен игелекле йөрәкләр төркеме үткәрде. Балалар яңа техниканы тиз үзләштерделәр. Идәге күршеләр белән безгә бергә ярдәм итәбез, тоже безнең малайларыбызга. Тырышабыз төрлечә булышырга. Тәмле чәйләр, конфетлар, чак-чаклар, киемнәр, носкилар, дарулар, перчаткалар, влажный салфеткалар. Төрледән җыябыз, тырышабыз. 28-31 микрорайоннарда яшәүчеләр белән мәктәп коллективы солдатларга даими рәвештә булышалар. Бердән булганда эшнең нәтиҗәсе дә татлы була диләр. Бүген укучылар солдатларга хатлар да яздылар. Кәгазьдә иң изге теләкләр. Альбина Вәлиева, Гөлназ Җаббарова, Булат Җиһаншин, НТР яңалыклары. Ватанны саклаучылар фондының Түбәнкамадагы филиалы махсус хәрби операция ветераннарына тулы ярдәм күрсәтә. Дәүләт фондының өстенлекле бурычларыннан берсе сугышчыларны тыныч тормышка яраклашуга ярдәм итү. Шул исәптән психологик ярдәм һәм эшкә урнаштыруда булышу. Монда мөрәҗәгать иткән һәр ветеранга шәхси координатор билгеләнә. Ул төрле яклап ярдәм күрсәтә. Һәлак булган һәм хәбәрсез югалган хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләре аерым игътибар үзәгендә. Социаль координатор ветераннарының һәм аларның якыннарының ихтыяҗларын мөмкин кадәр канәгатьләндерергә, аларга кирәкле ярдәмне күрсәтергә тырышалар. Түләүләрдән алып көнкүреш проблемаларга хәл итәбез инде. Медицина ярдәме буенча мөрәҗәгать күбрәк була инде. Ветераннарны диспансеризация уздырабыз. Район үзәкханәсе белән берлектә беренче чиратта аларга төрле медицина хезмәтләре күрсәтелә. Белгечләр ветераннар белән консультациялар уздыралар. Тиешле дәвалау курслары билгелиләр. Инвалидларны рәсмиләштерү буенча комиссия уздыралар.
Янгыннан зыян күргән Түбән Кама гаиләсенә ярдәм кирәк. Гадәттән тыш хәл 17 гыйнварда Гагарин урамындагы 5-нче йорт адресы буенча урнашкан Ласточкиннар фатирында чыккан. Бар нәрсә янып беткән. Хәзер пенсионерлар уллары гаиләсендә яшиләр. Өйләренә кайту турында хыялланалар, әмма фатирны ремонтлау зур чыгымнар сорый. Ласточкинар гаиләсе шәһәрнең барлык мәрхәмәтле кешеләреннән ярдәм сорыйлар. Булышырга теләсәгез, экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча оныклары белән элемтәгә чыга аласыз. Түбән Каманың Красный Ключ бистәсендә дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре һәм Бөтен Россия дәүләт юстиция институты студентлары белән берлектә юл хәрәкәте иминлеген арттыруга багышланган профилактик акция уздырылды. Аның кысаларында автомобиль йөртүчеләргә юл кагыйдәләрен төгәл үтәүнең әһәмияте аңлатылды. Айруча куркыныч урыннарда каршы як полосага чыгуның фаҗигага китерелү мөмкинлеге искәртелде. Катнашучыларга юл хәвефсезлегенә кагылышлы белешмәлекләр өләшенде һәм игътибарны җәлеп итүче плакатлар күрсәтелде. Әлеге чараның нәкъ менә шушы урында үткәрелү очраклы түгел, узган елның 17 августында биредә фаҗига теркәлгән иде. Каршы як полосага чыгу нәтиҗәсендә машина йөртүче хатын-кыз һәлак булды. Дәүләт автоинспекциясе вәкилләре автомобиль йөртүчеләрне юлларда игътибарлы булырга, куркыныч маневрдан сакланырга һәм үзләренең дә башкаларның да гомерен куркыныч астына куймаска чакыра. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Түбән Камада иң яхшы студентларны ачыкладылар. Муниципаль район башлыгының исемле стипендиясе 15-нче мәртәбә оештырыла. Конкурс 7 шәхси һәм 2 коллектив номинация буенча уздырыла. Шуның иң дәрәҗәлесе ел студенты әлеге исемгә кем лаек булды? Хәбәрчебез белешеп кайтты. Добрый вечер, самые яркие, самые креативные, самые талантливые, самая любимая и любящая молодежь Нижнекамска. Здравствуйте! Кызыл килем, камералар, номинатлар исемлеге бүген яшьләр үзләренчен йылдызлар кебек хис итәләр. Ел студенты бәйгесе кинопремия стилендә үткәрелә. Укуда, спортта, иҗтимагый тормышта зур уңышка ирешкән егет-кызларны район башлыгы стипендиясе белән бүләкләделәр. Төп сәхнәгә чыгар алдыннан студентлар үзләрен төрле этапларда күрсәттеләр. Презентация, фәнни проектларны яклау, иҗади номерлар. Быел конкурс 15-нче тапкыр үткәрелә. Җиңүчеләрне 9 номинациядә билгеләделәр. Укудагы уңышлардан алып, спорт өлкәсендәге казанышларга кадәр. Это хорошая возможность встретиться, пообщаться. Бу талантлы яшьләр белән очрашу, фикер алышу, аралашу һәм сезгә рәхмәт әйтү өчен яхшы мөмкинлек. Бүген Түбән Камада 3 югары уку йорты эшләп килә. Анда 3000 студент белем ала. Шулай ук 9 урта махсус уку йорты бар. Аларда 11000 студент укый дип белдерде Ратмир Биләев. Ел студенты исеменә Әдилә Әхмәдиева лаек була. Гран-при иясе Николай Лимаев исемендәге нефть химиясе һәм нефть эшкәртү күлиятендә белем ала. Җиңүчене көчле алкышлар белән кутладылар. Барлык катнашучыларга да иганәчеләрдән бүләкләр һәм акчалата призлар тапшырдылар. Альбина Вәлиева, Анжелика Степанова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Татарстанда үз мәшгульләр өчен ирекле социаль иминиятләштерү эксперименты старт алды. Хәзер алар авырган яки җәрәхәтләнгән очракта акчалата больничный ала алачак. Моның өчен дәүләт хезмәтләре порталында теркәлергә иминият суммасын сайлап, ай саен 1300 яки 1900 сум күләмендә взнос түләргә кирәк. Түләүләрне программада 6 ай катнашканнан соң алырга мөмкин. Декрет ялы пособиеләре программада каралмаган. Больничный күләме стажга һәм программада катнашу дәвамлыгына бәйле. Эксперимент 2028 ел ахырына кадәр дәвам итә. Аризалар 27 елның сентябрына кадәр кабул ителә. Бу үз мәшгульләргә социаль яклау гарантиясе бирә. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.